Тәмсіз туры эфирда яңалықлар. Март айында балаларны бірге жиған сүйкімлі бала бәйгесі бола. Талаплары туған тілді ерке аралашу, өз ханаларны көрсету. Әйдәгіз әлі ханышушыннан барса біле танышып кетейік. Исемімні әтмейім әлі, әтмейді білесіздер. Бұл матур кызның исемі Әмина дейсіздер. Әтем кебек тырыш та мин, әнем кебек ұнғанда. Әбиме де бик рәхәттер, миндәй кызы булғанда. Туған тілді сөйләсәм, инәсе әмін бик якты йөзле, тәмле теле булармын әле миндә. Сөмбикә бакчасына йөрим, дусларымны яратам, җырлыйм, бейем, шөгыльләр сөйлим, теле бәйгеләрдә катнашам. Медаль, дипломнарны саный китсен, җитмәс барма кулларым. Ә хәзер һава торышын. Алты кызда туған кыным, язда жихан шешекте. Ин мөхәммә хәләдә бит, кояш көлеп тора бездә. Сөйкемле бала диләр мине, әллә ышанмыйсызмы? Үзегез тыңлагыз әле. Я инде Шами бабай, шаярма. Ул үзенчәлекле, талантлы кеше. Шундый талантлар булмаса, нишләр идең? Зур эшкә журналист булырга телим. Саф татар телендә тапшырулар төшерәсен. Танылган шәхесләрдән интервью аласы килә. Нигә көтәргә, Рафаэль абый, киттек. Нәрсә ул сезнең өчен туган тел? Минем уйлавымча, туган тел ул безнең милләтебез, безнең туып үскән җиребез. Без Татарстанда яшибез һәм без горурланабыз безнең туган телебез белән, татар телебез белән. Бик зур рәхмәт. Безнең халыкка теләкләрегез? Тыныч тормыш, аяз күк теле телим. Безнең киләчәгебез Әминә сезнең кулда. Милләтебезнең асыл егетләре, кызлары булыгыз. Сезгә Әминә Хәниповна чыгышы ошаса, лайк куярга онытмагыз. Сау булыгыз.